Тәүлекнең хәерле сәгатьләре. Сәлам дуслар. Мин Роза Хайруллина, Туган тел телеканалы Сер төпкәне тапшыруының алып баручысы. Сезнең өчен уникаль репортажны эшләргә керештем. Бүген Башкортстан концертлар залы 5 март көнне уникаль тавышлы, илаһи моң иясе, яраткан сандугачыбыз, горурлыгыбыз Ришат Тухватуллинның юбилей тантанасында без сезгә репортаж эшләргә керештек. Мин гадәттәгечә Роза Хайруллина сезгә сәхнә артындагы иң матур, иң күңелле, иң татлы мизгелләрне сезгә күрсәтергә әзермен. Якынрак килегез экраннар янына. Без башлыйбыз. Башкортстан концертлар залының сәхнәсендә кызу репетиция мизгелләрен күрсәтергә сезгә керештек. Әйтергә кирәк, бүген кабатлаулар, җыр репетицияләре иртәнге сәгать 11-дән башланган. Ришат үзе һәм аның кунаклары инде зур җаваплылык тоялар үзләрендә. Иртәдән бирле һәрберсе җырларын, сценарийны кабатлап мәш килә монда. Сезгә дә без бу мизгелләрне әлбәттә күрсәтеп китәбез. Сер итеп кенә сезгә барлык сәхнә арты мизгелләрен, кызыклы, матур сәхнә тормышын күрсәтергә һәрвакыт әзер. Сначала кто работает? Иртарек жибересим, чтоб стих уже шел, когда сцена открывалась. Ладно? На сцене темно, жизнь яме. Бик каты кызу репетиция бара. Шулпан, хәерле кичләр, гомумән хәлләр ничек? Хәерле кичләр, хәлләр яхшы. Менә Ришатны туган көне белән котларга килдек. Инде бүген Уфа, иртәгә Казан һәм унысы Мәскәү алабызса. Шулпан, менә әйтергә микән, әйтмәскә микән, мәхәббәт турында җырлар башкарып киттең. Әллә син дә Ришатны яратып йөрисеңме? Ришатны яратып. Әйе, мин Ришатны яратып йөрим. Дусларча, ул минем иң якын дусларымның берсе. Алия, менә тагы да якынрак чәшеп китсәк, әйме, сезнең арада мәхәббәт хисләре барлар, инде күпләр инде сезне озакламый белән чәчәк тә диләр бугай. Аның белән хәлләр ничек сезнең? Мәхәббәт бармы? Нәрсә дип әйтим? Ансыз елмайга караганда инде монда нәрсәдер бар. Юк, шундый сорау просто ни? Бүтән кешеләр дә шул сорауны бирә. Һәм мин бу сорауга бер кашан да җавап биргәнем юк. Сезгә дә ничек җавап бирергә дип белмим. Ришат шаир әйтте бит. Сез шаир әйттесең. Ишетмәдем. Интервьюда. Син турысы Гөлназның Алияны кемне сайлаячак? Шуны алып кайтабыз диде. Бүтәш, Ришатның үзе карар кабул итәрлек түгел микән, Ришат 30-га җитеп? Шаярам. Мин бу сорауга җавап бирмим. Бу сер. Димәк, нәрсәдер бар. Без серләмә шабыз Алия. Инде мәхәббәт булса, аны теге туйлар да булса, тамашачы беренчедән үк белер. Булмаса, булмый инде. Ләкин шуны әйтәсем килә, шәхси тормыш минем өчен теге һәрбер отношениялар, һәрбер мәхәббәт ул теге белгертергә тиеш түгел бит. Минем уйламча инде шулай дип уйлыйм. Ярый. Дуслар, сез инде исәпләгәнсездер инде, әйме, Алияның шундый күзләреннән нурлар бер көлеп тора, аның шундый кәефе шәп, Ришатны сөйли башлагач тагы да шәбәеп китте. Димәк, без үзебез нәтиҗәләр ясадык инде, Алия. Әлегә син озатабыз сәхнә артына, иде әзерләнеп бит, һәм инде Алла бирсә аралашырбыз. Менә
бит ул безнең сер итеп кенә тапшыруның сагынып, көтеп, зарыгып алган конагы Ришат Тухватуллин. Беренчедән Ришат, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кичләр, исәмсез. Һәм инде чын күңелдән сине шундый матур тантанаң белән котлап китәсе килә. Сиңа инде Ходай Тәгалә әйтәнең аныклы сәламәтлек, шулай әле яраткан халкыңны киләчәктә озын-узак еллар дәврендә шатландырып, сөендереп, илаһи, көчле, сихри моңнарың белән куандырып яшәргә Ходай Тәгалә сиңа мөмкинчелекләр бирсен. Рәхмәт, бик зур. Ничек бүген үзеңне хис итәсең? Кәефләрең белән әйдә бүлешеп кит әле. Гадәттәчә инде хәзер ялашып беттек бит инде. Концерт алдына һәр вакытта нидер булса дулкындандыргыч бар инде әлбәттә. Шулай да нәрсәдер яхшы тамашачылар белән җылы мөнәсәбәтне көтүдә әле менә вакытта. Уфа тамашачысы үзеңнең бит инде якташларың һәм инде киләчәктә иртәгә Казан, ана Мәскәү, шулай бит Ришат. Нәкъ шулай, Алла бирсә иртәгә бүген төнлә инде чыгабыз Казанга. Бөтен төркемебез белән, бөтен артистлар белән инде аннан соң инде Нижний Новгородта безнең һәм Мәскәүдә. Әйдә менә үткәннәргә кайтыйк әле, беренче адымнарыңны шушы сәхнәләргә ясаганда, әйме, шул вакыттагы Ришат һәм бүгенгесе Ришат. Нинди ул? Нинди аермалар бар? Аермалар хәзер әлбәттә бар инде. Баштагы Ришат түгел инде әлбәттә, но ниндидер бәләки генә тәҗрибәләр туплап инде хәзер нәкъ менә шушы сәхнәдә иң беренче тапкыр иң зур тамашачылар, иң күп тамашачыларны очраттым. Һәм инде бу менә Аллаһка шөкер тагын шушы матур залда концерт куен белән шатланып үтәлмим. Менә үзеңнең холкыңа килгәндә сиңа нәрсәләр өстәлде, кайсы якларың үзгәрде шушы еллар дәврендә шушындый бөек безнең Ришат Тухватуллин хәзер нинди икән ул? Үзең ничек тасвирлап китерик? Әлбәттә күп нәрсәгә тәҗрибә икенче инде әлбәттә ул тавыш сыйфаты үзгәрде инде хәзер. Күбрәк үзеңә күбрәк ышанасың. Төрле хәлләрдән соң теге аппаратура белән төрле хәлләргә булырга мөмкин шуңа күрә. Югалтта калмаска өйрәнеп калабыз инде әзрәк шундый. Концерт барганда иң курыккан нәрсәң нәрсә ул синең? Моментлармы? Кайсы мизгелләрне була язмасын дип куркасың син? Әллә нәрсәдән курыкмыйм, әмма дә ләкин теге барлык тамашачылар белән проблемалар булмасын, иң мөһиме, теге төрле хәлләр булган мөмкин, чөнки өлкән яшьтә бүген тамашачыларыбызны скорыйлар алып киткән чакта менә шундый хәлләр булмаса, аңардан куркыта әлбәттә. Булай үзебез өчен инде хәзер ияләштек, все нормаль. Дуслар, гомерем буена скрипкада уйнап карарга хыяллана идем. Ришат Тухватуллин төркемендә бик оста, бик виртуоз скрипкада уйнаучы Дашкын белән дә якынрак танышып китәсе килде әле. Дашкын, сәлам, хәерле кичләр сезгә. Исәмсез. Менә Дашкын миңа бераз гына мастер-класс биреп алам диде әле, дуслар. Ул мине хәзер скрипкада уйнарга тырышып караячак. Әйдә, тырышып карыйк, дуслар, бергәләп. Сәхнә артында матур кеше кем бу дисәң, бу безнең Гөлназ Асаева икән. Ой, Гөлназ, бигрәк тә матур дип киенгәнсең. Һәр вакытта инде зауыклы, кызылдан яз тәэсир итә. Әллә инде мәхәббәт хисләреме, Гөлназ? Бөтенесе дә бергә. Яз да, мәхәббәт тә, бәйрәмнәр дә һәм бөтен нәрсә тулайым. Ой, рәхмәт, без сине күрүгә бик шатбыз. Ришат Тухватуллин концертында дуслар Гөлназ бүген үзенең чыгышын ясаячак. Гөлназ, син монда дус булып килдеңме, аның йөргән кызы булыпмы, котларга килдеңме? Әлбәттә, котларга килдем. Дус буларак, иҗатташ дус буларак, якын кеше буларак котларга килдем. Шулай гынамы, Гөлназ? Әйтергә кирәк, бит инде безнең алдагы тапшырулар әйтеп киткән исең, беренче мәхәббәтем дип. Беренче мәхәббәт кабынып китмәдеме син 2019 елның язларында? Юк, ни өчен дигәндә, чөнки беренче мәхәббәт ул бит инде күбесенеке теге ниндидер матур якты хатирәләр булып кына кала, һәм дә инде минем дә нәкъ менә шулай Ришат карата бик якты, яхшы гына мөнәсәбәтләр, әмма дә ләкин ниндидер мәхәббәт, ниндидер хисләр уянды дип бер дә әйтә алмыйм. Әмма дә ләкин котларга матур итеп килдем. Кем белә, бәлки Гөлназ, ул синнән бүген мәхәббәт хисләре көтәдер, мәхәббәт яңадан кайтыр дигән өметләр белән көтәдер син. Нәҗәри дус кына инде? Юктыр ул, юктыр, чөнки Ришатның инде үз тормышыдыр дип уйлыйм, минем инде хәзер үз тормышым. Алай да буш вакытларыгыз булганда, Уфага килгәндә, я булмаса син Казанга барганда, сез очрашып, сөйләшеп, киноларга барып, рестораннарга барып йөрисезме? Әлбәттә, әмма дә ләкин бу теге рестораннарга барып, киноларга барып түгел, булай бер кайда инде, әйтик, бер нейтральный урында дип очрашабыз, инде бу инде бары тик дуслар чагына, беренче теге мәхәббәтле анда свидание дип әйтә алмыйм.
Хәерле кичләр Рөстәм. Рөстәм, хәлләр ничек? Ярый, Аллага шөкер, әкренләп. Без сине гомумән Ришатның концертларында алып баручы итеп күнеккән. Бүген син менә карап торам, организатор, оештыручы. Нинди үзгәрешләр булды монда? Ничек дип әйтергә? Карьерный лестницадан күтәрелеп барам әле бераз генә. Хәзер менә мин мондый кеше. Оештыручы. Сценарий буенча да, режиссура буенча да. Так что менә хәзер шундый эшләр. Димәк, син алып бармаячаксың менә, бөтенләй дә. Алып барачакмын, бу юбилей концертларын гына алып бармаячакмын. Ә булай алып баручысы мин. Ришатны син гомумән Ришат нинди кеше шуны гына безгә сөйләп кит әле. Гомумән бит инде сәхнәдә кеше бер төрле, сәхнә артында икенче төрле. Безгә сәхнә артындагы Ришат кызыклы. Ничек дип әйтергә? Менә тормыштан инде сәхнә артында да шундый бер үк кеше инде. Шул ук гади кеше, простой, аермасы юк. Сезгә рәхәтме аны эшләү? Ну, рәхәт. Белүемчә, син аңа чәчләрен тарап чыгасың, шулаймы? Әйе. Син әле безнең чәч хавастамы, Рөстәм? Шулайрак туры килә инде. Син моңа укыдыңмы ни? Юк, укымадым. Әкренләп ничектер менә бер ясап карадым да, килеп чыкты кебек. Шуның белән ничектер. Һәр вакыт син Ришатның чәчен син карап чыгарасың концертларга, шулаймы? Әйе, әлбәттә. Көнгә 3 тапкырда ясаган бар. Сиңа аның өчен аерым акча түлимисең? Әлбәттә. Аблай менә акча матди якка килгәндә юмартмы Ришат гомумән? Юмарт ул яктан бик әйбәт. Дуслар, менә инде репетициялар тамамланып килә. Хәзер берничә мизгелдән Башкортстан концертлар залы Ришат Тухватуллинның юбилей тантанасы монда гөрләячәк. Шуның өчен безнең белән бергә булыгыз. Сер итеп кына тапшыру сезгә барлык кызыклы, кызыктыргыч, мавыктыргыч мизгелләрне сезгә бүләк итәчәк. Хәерле кич, улар! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Яраткан тамашачылар, кадерле дуслар, хөрмәтле ва гыйззәтле ханымнар һәм әфәнделәр! Сәхнәдә бүгенге тамашабызның төп сәбәпчесе, Үзенең моңлы тавышы белән халык күңелен яулап алган. меңләгән кызларның йөрәкләрен яндыручы шибәр буйдак егет, Башкортстанның атказанган артисты Ришат Тухватуллин! Мин Ришат Тухватуллин төркеменә 13нче елда килгән идем. 5 ел дәвамында алып баручы булып эшләдем. Һәм менә бу елны инде мин үземә иҗади ял алырга булдым, чөнки гаиләле кеше буларак миңа концертларга, гастрольләргә йөрүе бераз авыррак, өйдә дә торасы килә бит инде. Менә Ришатның үзенә килгәндә, димәк, сез бит инде күп еллар дәврендә аны күзәтеп киләсез, әйме сәхнәдә дә, сәхнә артында да. Үзгәрдеме Ришат? Үзгәрде әлбәттә. Кайсы якка, ничек, кайсы сыйфатлары? Ришат әлбәттә үзгәрде. Инде ул хәзер әле генә иҗатка, сәнгатькә килеп кергән яшь егет кенә түгел. Ул инде хәзер азмы күпме тәҗрибәсе булган профессиональ җырчы. Һәм бу сәхнәдә дә нык сизелә. Профессиональ яктан да нык үсте дип саныйм Ришатны. Һәм кешелеклек сыйфатларында югалтмады. Йылдызлык шире Ришатта юкмы-мынсын мин кистереп әйтә алам. Шуны әйтәсем килә, ул әлбәттә тамашачылар аны сәхнәдән ниндидер тыйнак кына, шундый ялчан гына җырчы, артист буларак күреп ияләнгән. Тормышта ул әлбәттә андый гына түгел. Әйткәнемчә, ул бик таләпчән, ул бик кырыста була белә, ләкин ул һәр вакытны ихлас һәм гадел. Синең концертларыңны, иҗатыңны күзәтеп киләбез дә, син бик тә ак төс яратасың, шулай бит. Күбесенчә костюмнарың ак төстә. Бу синең күңел халәтең белән бәйлеме, яраткан төсеңме? Мин күп нәрсәдә тамашачыларның фикерен тыңлыйм. Беренче тапкыр костюмны киеп чыккач,
нәрсә миңа ошады. Залда шундый тавыш китте. Ах дигән тиге. Менә шундый шул кадәр күңелемә ошап калды. Һәм костюмның сыйфатларына мин икеләтә игътибарларга карый башладым. Һәм әлбәттә ак төсне мин гардеробтан төшермим. Төрле фикерләр языларды, төрле комментарийлар, негатив комментарийларга ничек карыйсың? Һәм син аларга җаваплар язасыңмы? Бик күп язмасалар да, но язгалыйлар. Берсендә мин бер фото тыктым. Ни өчен тамашачылар минең белән фото төшәме икән дип. Һәм шул вакытта шул кадәр күп критерийлар, ниләр китте. Менә бәлки минем дә теге фикеремне дөрес язмаганмындыр. Но шул вакытта менә төрле хәлләр булырга мөмкин диясем килә. Инстаграмда да хәзерге артистларга икеләтә авыр концерттан соң тагын бер концерт башлана, ул фотосессия дигән. Һәрберсендә телефон, һәрберсе белән бер генә дә төшеп түгел, минем то килеп чыкмады, то мин елмаймадым, то минем күз һәрберсе белән анда залда 1000 кеше булса, кәмендә бер 500 сәхнә артында фотосессия, 500 кеше белән 5 тапкыр фото төшә башласаң, әлбәттә нык арыта, чөнки концерт бу прожектор күзенә яктырта. Менә шундый хәлләрдән соң мин бер язган һәм күп тәнкыйтьләр яздылар анда миңа. Шулай да аңлаучылар яз булды. Төрле хәлләр бар, әлбәттә. Мен күңелең төшәме андый комментарийлар укыгач? Дөрес булса, миңа кагылышлы дөрес булса критерийлар, әлбәттә мин аны уңайлы кабул итәм. Әлбәттә дөрес булмаса, миңа, например, менә син исерегиң анда тегесе монсы берәү язган иде, гримеркада җырлаган идем. Ришат әллә син исерекме дип язучылар да бар. Шуңа күрә андый ниләргә игътибар итмим, әлбәттә күңелемдә төшми андыйдан. Менә Розалия ханым, шушындай җаваплы концертлар алдында сез Ришатны ничек менә дугалар укып чыгарасызмы? Аркасыннан сөясезме? Сезнең менә ничек итеп чыгарып җибәрәсез сәхнәгә? Дугаларны да кычкырып укымыйм. Иштән генә укыйм. Худайга ышанабыз, барыбыз да. Менә бала чагына әйләнеп кайсак, Ришатның әйме, нинди иде ул бала чакта? Нинди бала иде ул сезнең өчен? Ришат гавади малай булып инде ул шаян. Нык шаян ул әле дә шаян. Кычкырып көлә дирә. Бәләкәйдән уен, спорт уеннарына гел йөреп, аның бер вакытта да 1 минутта буш вакыты булмады. Һәм клубтагы бүтән мин үзем мәдәният йортында эшләдем. Шуңа күрә ул бик күп вакытын шунда мәдәният йортында үткәрә. Менә аның җырлау сәләте ничә яшендә ачылды? Менә кайчан сез аны минем баламның тавышы моңлы, ул җырчы булыр бәлки дигән уйлар кайчан килде сезнең күңелгә? Җырчы булыр бәлки дигән уйлар килмәде, ләкин җырлауы ул бәләкәйдән теле дә ачылмаган иде. Әйтә улым дигән җырны сакау итеп җырлап тора дия, авысы белән икәүләп. Димәк, сезнең бүтән балаларыгызда да җырлау сәләте бар. Сез үзегез дә җырлыйсыз, шулаймы? Бар. Ну, без профессионаллар түгел. Ришат бит инде менә шул өлкәдә укыды, хәзер инде профессиональ җырчы булып эшли инде. Димәк, Розалия ханым, сезнең гаиләдә алай булуына карамастан, Розалия ханым интервьюлардан укыганым, ишеткәнем булды. Ришат белән әйме, сез теләмәгәнсез бит аның бу юлдан китүен, сәнгать юлыннан, шулай бит? Юк, теләмәдем, чөнки мин үзем шушы өлкәдә эшләгәч, теге бала 9нчы классны бетерде бит инде ул. Кызыгы барыр да, аннан соң күңеле кайтыр дип курыктым мин. Авыр хезмәт бит инде ул, аңлаган кеше аңлый. Ләкин ул аңа ул бик ошап китте, ул бик тырышып укыды. Гел бишеләргә дип әйтмим, бер дүртлесе бар инде, училищены шулай бетерде. Бу бит әле белүемчә укырга да Октябрьский музыка коллегиатына сезгә әйтмичә барган, шулай бит? Мин инде музыка укытучылары белән аралашып торам, алардан сорадым.
безнең мәйтәм шундай талантлы малай бар. Теге музыка мәктәбен бетермәгән. Бездә юк бит инде авылда музыка мәктәпләре. Алар әйттеләр инде юк, бездә музыка мәктәбен бетергән кешеләрдә бик укырга бик керәлмиләр әле. Шулай дигәч, мин аны ул училищега ебәргә курыктым. Ул барыбер дә үзенекен икән. Сезнең хәтта рөхсәтне дә алмыйча, сезгә әйтмичә барган, биргән имтиханнарны. Укырга кирдем дип кайтты, кунакка китте дә шулай укырга. Мин бик озак кына шамадым, 1 сентябрьгә хәтлек. Аннан укып, әйбәт итеп укып чыкты. Бүгенгесе көндә бит инде сез әлбәттә менә әйтеп киттегез, концерт азагына горурлык хисләре уяна дип. Шын мәгънәсендә горурланып, сокланып яшисездер улыгыз белән, әйбит. Теге җырчы булганына гына түгел, көчле булганына горурланам, тырыш булганына горурланам. Барда кирәкле сыйфатлар бит. Ул бит талант булган белән генә түгел. Аны бит үстерә дә белергә кирәк. Шул ук талантлы куллана да белергә кирәк. Шулар өчен горурланам, улым өчен. Менә Ришатның шәхси тормышына килгәндә, аның декабрь аенда гөрләп Уфада концертлар узып китте һәм шунда Ришат шаярып, матур итеп, әти инде өйләнмичә бүтән безгә кайтып йөрмә дип әйтте диде. Бу дөресме? Бу дөрес, без инде бик телибез аның өйләнүен. Ләкин аңа басым ясамыйбыз. Чөнки ул бик төптән уйлый торган егет. Бәхетен тапсын, үзенең бәхетен шул гомерлек ярым тапсын дип. Үзе ярым. Һәм өченчесе? Белмим, үзе сайлый инде ансын. Менә әле аның яна залып кайтса да без ризабыз. Әле аның янәшәсендә интернет челтәрләрендә бик кызу яза бит. Алия Карачурина һәм Гөлназ Асаева. Сез кайсын сайларыгыз аның өчен? Кайсысы сезнең күңелгә ныграк хуш килә? Килен ролендә. Мин бошка катышмыйм. Үзе. Hürmetli hoşaşılar buna işte eti örnek olsa jır sanatında elbette benim için ol İlham Abi Şakirov, Feride Kudaşova, Elfiye Zalala, Haydar Bibiçevlarını atar idim. Elbette bu 6 yıl jırşıları hürmetli hoşaşılar hem bildi biz de yaş boyu jırşılar alarının jırlarında terbiyelenip istek. Buna kileşek buğunğa alarının mirasını tağı da bayıtıp, kilesi buğunğa biz tağı da özümüzün ülüşümüzünü istiyorsak biz bek bəxtli bulur edik. Elbette özümün şu büyük jırşılarımızın jırlarına məxəbətini uyatqan özümün ustazlarıma zor rəhmətlərimi jitkəsin kiler. Менә арыта чынлап та тере тавыш белән 3 сәгать ярым концерт бирәсең, әйме? Һәм дә ничә көн рәттән бирәгән чакларда була бит инде, менә әле генә дә җаваплы ничә концерт юбилей концертлары гөл баш калаларда. Ничек итеп ял итәсең син? Ничек итеп син чистарынасың? Гөл ак энергетика гына килми бит залдан. Спорт җигүрәм. Спортны көч бирә. Бу арада минем акыл чыгып һәм инде акылчы чыгып, шишеп, гастрольгә чыгып китеп, аны алдырсаң җырлап булмый, концертларны әйтмәй әйтеп булмый дигәндә. Беренче елларны мин 1-2 концерттан соң тавышсыз калдым. Мен җырлап булмый, тавыш юк, беренчедән нервничатудан инде әлбәттә тавышның да көче елдан ел концертлар саны арта башлады. Аннан соң 3 концерт, аннан 5 концерт.
5-не биргәч 10-ны да бирдек, 20-сен дә бирдек. Хәзер инде тавыш үзенең урынына утыра дип әйтәсем килә, чыгынып бара. Моның өчен белем кирәк. Белем тавышын саклап калырга булган укытучыларның киңәшләре. Син үзеңне бүгенге көндә бәхетле кеше итеп саныйсыңмы, Ришат? Бәхетле итеп саныйм. Алла бирсә, тагы да бәхетем тулырак булсын иде, гаиләм булсын иде дигән теләктә калам. Алия, менә сез әле яңа гына Ришат белән шундый матур җыр башкарыгыз, дуэт җыр. Гомумән, хәтерлисеңме, беренче тапкыр Ришат белән дуэт башкарганын? Һәм нинди хисләр кичергәнең син? Беренче тапкыр без ике чәчкә җырын башкардык дуэт белән. Ну, борчылдым инде, дуэт җырлаганым юк иде бит әле. Ул сиңа тәкъдим иттеме, син аңа тәкъдим иттең дуэт җыры башкарып? Без бит директорыбыз белән дә, режиссер белән дә киңәшләшәбез. Шул дуэтны бөтенебез дә бергә сайлаштык. Вот, киңәшләштек шулай. Һәм карап торабыз, сәхнә артында син һәрвакыт Ришатны теге җырлап беткәненә көтәсең дә аңа киенергә, чишенергә ярдәм дә итәсең, шулай бит? Әлбәттә, без бит инде 4 ел мин аның төркемендә эшлим һәм мин аның өчен бик борчылам. Һәм бүгенге концертта да мин күбрәк үзем өчен түгел, Ришат өчен бик нык борчылам. Шул аңа гел ярдәм итәргә тырышам. Ярый. Бүгенге көндә син Ришатка нинди теләкләр җиткерергә? Иң мөһиме таза булсын, сәламәтлек телим. Ансы иң мөһиме инде. Һәм яңадан яңа үрләргә менергә. Тагын нинди теләкләр телисең? Шул иң мөһиме шул. Һәм инде әлбәттә гаилә корырга, шулай бит? Ну, ансы Ходай кайчан бирә, шулай инде вакыты белән үзе килер, Алла бирсә. Алия, менә сезнең холыкларыгызда бер уртаклык бармы Ришат белән? Әйе, безнең вкуслар туры килә дип әйтергә магу. Вот. Күп җырларны да без бергә аның белән сайлыйбыз. Мин сәхнәдә дә әйтеп беттем. Мин аның белән иң беренче киңәшләшәм. Чөнки ул аны бик төпләп, нечкә итеп тыйымлый, сайлый. Безнең вкуслар туры килә дип әйтәм. Алия, менә тормышта сезнең белән бергә кайдыр ял итәргә барырга, бергә кибетләрдә йөрергә, андый менә сәхнәдән башка тормышта бергә шулай башкарган эшләрегез, йөргән җирләрегез бармы? Бар инде, әлбәттә. Ришат әйтер сер итеп кенә юмарт кешеме, әллә инде акчаны кысыбрак тора торган кешеме? Ничек дип әйтим? Бу әти-әнидән килә инде. Ул юмарт кеше дә үзен теге кирәккәндә әйтә сүзләрен. Таләпчән. Менә концерттан соң буламы шундый мизгелләр, сез шул җирен буларак башкардыгыз, буларак башкарга кирәк? Әлбәттә, ул мине дөрес җырларга да өйрәтә. Гел без аның белән концерт алдыннан распевка эшлибез, теге ул миңа күрсәтә, ничек монда. Чөнки ул академияны бетергән, училищены да бетергән кеше, аның укытучылары бик оста һәм мин аны гел тыңлыйм. Аның киңәшләренә кулак салам. Иң кызыксындырган сорау тамашачылары, нинди машинада җилдертеп йөри икән бүген Ришат?
обычный машина, 4 тәгәрмәчле, олы машина. Мин чөнки юлда йоклыйм, юлда яшим дигәндә инде шуңа күрә иң олы машинаны алдык без. Һәм аның маркасы? Lexus. Тәбрик итәбез сине. Һәм инде кайда яшисең төпләп? Өйдәме, йорт төзедеңме, фатирдамы? Кайсы шәһәрдә? Мин юлда яшим, әйтүемчә, һәр шәһәрдә, әмма ләкин Казан мине уку бетерүгә шундый шартлар тудырдылар, миңа квартира бүлеп бирделәр, һәм инде мин Казанда яшим. Казан читендә, орман арасында яшим, Аллаһка шөкер, үземнең квартирам бар. Һәм шулай да теге Казанга күчеп киттем дип әйтмим, чөнки Уфа минем өчен якын, шунда укыдым, минем монда дусларым күп, һәрбер урамы минем өчен таныш һәм якын. Башкортстан иң матур җир Россиядә. Чөнки бөтен шәһәрләрне күреп кайттык. Бездәге таулар, бездәге табигатьләр ди бер җирдә. Моның белән барсы да килешә. Һәм инде син бүгенге көндә буйдак егет буларагаймы, сине яраткан тамашачыларың дип әйтмим, сине яратып, синең турда хыялланган кызларга нинди теләкләр җиткерәсең килә? Нинди теләкләр телим инде мин аларга. Бәлки әйтер сүзләрең бардыр. Мәхәббәт сүзләрен язалар, әйтәләр. Күп бит инде андый кызлар, сер түгел. Рәхмәт әлбәттә, чөнки Алар рәхмәт сүзен яратудан башка күп җылы сүзләр әйтәләр. Алар булмаса, бәлки иҗатыбыз да булмас иде. Шулай да үзләренең яраткан кешеләрен, чыннан да яраткан кешеләрен табып яшәсеннәр, тапсыннар, бәхетле булсыннар дип калам. Ришат дустым, сине чын күңелдән шушы матур юбилең белән тәбрик итәсем килә. Иң мөһиме, һәр вакыт шундый кешелекле булып кал, тырыш булып кал, һәм иң мөһиме сәламәтлек телисем килә сиңа. Һәм әлбәттә яраткан сөйгән ярыңны табырга. Юбилең белән сине чын күңелдән котлыйм. Ришатны тагы бер тапкыр туган көне белән котлап үтәсем килә. Әлбәттә, бәхет, шатлык, озын гомер, иҗат чишмәсе мәңге сайыкмасын. Безнең кебек яшь җырчыларга шулай ук үрнәк булып торсын. Үзебезнең халык җырларын, татар-башкорт җырларын, үзебезнең гореф-гадәтләребезне шулай саклап калсын һәм бары тик изге теләкләр. Яңа гына әле чынлап та бик матур дуэт башкардыгыз. Бу дуэтны без ишетүебезчә сез күптәннән башкарган булгансыз инде. Әле яңарттыгыз, бит. Миңа калса халык аны бик матур күңел итеп кабул итеп алды. Менә әйт әле, гомумән Ришатта сиңа менә син бит инде бары күз алдыйсың үзеңә булачак тиң парыңны, бит. Ришатта бармы соң ул сыйфатлар? Кайберләре бар, кайберләре юк. Төгәл генә әйтә алмыйм. Менә нәрсәсе җитми сиңа Ришатта? Инде сыйфатлар җитеп җитми Ришатта, сиңа үзеңнең тиңем дип әйтерлек. Кыюлыгы? Димәк, артык тыйнак? Син теге үзең шундый батыр кыз булгач, сиңа кыюлык кирәк инде. Ул сине үзе дә бер интервьюсында ул Хәмдүнә Бакыбык дигән иде. Син килешәсең моның белән? Килешәм. Ярый. Без сиңа да үзеңә тиң парны һәм Ришатка да үз тиңнәрен табып матур гаиләләр корып телибез.
Батулин дигән йырсыны ишетү менән безнең колагыбызда яһанда нинди матур тавышлар бар, шуларның барыһының да тупланмаһы күз алдына килеп бата. Унда бит уның йырларында бит ишетәбез көсле диңгез тулкынында, сылтырап аккан чишмә тавышында. Унда бар классик йырларда уның репертуарында. Уның репертуарында бар халык йырлары ла. Уның репертуарында бар дәртле йырлар да әйбәт. Бuna шул төрле жанрдагы йырларын ул үзенсә башкара дип әйтәм инде. Кабатланмас итеп үзенең хыгылмалы тавышы менән башкара. Уның тавышы хыгылмалы. Ул теге йырлаган сакта тыныс кына итеп йырлай, көсәнмәй дә, тирләмәй дә дип әйтәм инде. Тыныс кына уның шулай табигый килеп сыга. Чөнки ул йөрәге менән, бөтен күңеле менән, ихлас күңелдән йырлай. Ул тамашасына шул тиклем ихтирамлы, игътибарлы. Шуга без уны хөрмәт итәбез, яратабыз. Ришат, без сине яратабыз. Ришат Тухватуллинны бүгенге матур көне белән котлыйсы килә. Ул минем улым Руслан Галим белән иҗатны бергә башлаган кешеләр. Бүгенге көнне аралары ничек әйтем, Ришат Казанда торып, улым Уфада торып калды. Ришатка нәрсә телисе килә? Ришатның бер тискәре ягында әйтә алмыйм, чөнки мин аны яхшы беләм. Яхшы тәрбияле, әти-әниләрен яхшы беләм. Шундый акыллы, ягымлы, тыйнак, шул тиклем кешелекле. Ришат, мин сине бик нык яратам. Biz birga o'qidik. U 2 kursga Ostara o'qidi, lekin biz bir o'qituvchida o'qidik. Musina G'aliya Zakirni bizning o'qituvchimiz. Shunga ko'ra anga Rishotda menda biz rahmatlimiz. Mana shu folklor ansamblida birga jırlab, biyib, turli xor, turli muzika o'yin qurollarida o'ynab, mana shulay birga o'sdik desang da bo'lay. Mana Filus o'qigan yillarında tuyulaydımı sen şularına Rishot bir zaman şunday bik de tırışta, şunday dereceli de jırşı olur 30 yaşında indi. Tuyayım mı senelere şunday күч талантны? Ул дөресен әйткәндә килгәндә күбрәк баянда уйнарга ярата иде. Күбрәк менә теге менә аранжировкалар язырга булсын, менә шундый күбрәк техник яктан иде. Аннан соң инде менә шушы укытучыга да рәхмәт, аның теләге дә барлыкка килде, җырчы булырга. Һәм мин инде иртәрәк училищені оқып бітіріп шеп кеттім Казанға. Һәм инде біз аралашып тұрдық, ол конкурсларға йөри башлады. Аннан соң неге Уфаға келіп бетінде мәдәният институты, сәнгать институтына укырга кіріп, шунда инде шушы җыр буенча үзенең профессионаллыгын тагы да югары дәрәҗәгә мендерергә дип шушы тырышлыгын күреп, мин инде шунда инандым. Бу аннан соң инде ул килеп Казанга benim sольный концертларда да катнашып йөрде. Мин шунда һәрбер җирдә әйтеп йөрдем, менә бу егет әле сезгә үзенең иҗатын, үзенең сәнгатен, үзенең сольный концертлары белән сезне шатландырачак дигән сүзләр күрәсең, Ходай Тәгаләнең амин дигән шагына туры килгән. Һәм бүгенге көндә инде менә аның юбилей концертында катнашабыз. Һәм Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Филус, син ничек уйлыйсың бүгенге көндә тиң пары Ришат Тухватуллинның Гүлназ Асаевамы, әллә инде Алия Карачуринамы? Менә мондый сорауларга мин берничек тә җавап бирә алмыйм. Мин аларның мөнәсәбәтләрен белмим шуңа күрә. Кем ныграк күбрәк туры килә икән аны? Синең күңелеңә ничек тоела? Иҗат кешеләр бит шундый тоя торган кеше булды. Миңа калса бик каты сорау бу. Мин хәтта ул алар карасаң өчесе дә шибәр кешеләр, Ришат та шибәр, Гүлназ да шибәр, Алия да шибәр. Шибәр кешеләр бер-берсенә һәрвакыт килешә инде. Çaklarda hazır men aşara bilmeseydim sine yatlara Uylanam kişirden Girek bezdi gayrıken Muhabbeti bizne saklara
Менә инде Ришат, Аллага шөкер, концертың шаулап, гөрләп узды. Сине чәчәкләргә, бүләкләргә, иң мөһиме, сине яраткан тамашачың үзенең алкышларына, мәхәббәтенә күмде дисәк тә була. Үзең канәгатьме бүгенге концертың белән? Юбилей, беренче юбилей концертың белән. Но никадәрдер канәгать та, никадәрдер төрле хәлләр булды инде концертта. Әлбәттә, ул теге беренче юбилей концерты бу көндә йөргән концерт түгел. Шуңа күрә зирәк теге җитешмәгән җирләрдә булды инде. Шуңа күрә бездә кеше, шуңа күрә канәгать та түгел дисем. Иң мөһиме инде ул тамашачылар канәгать калсын. Канәгатьме дигәннән, күпмедер кадәр минем бүген бер хыялым тормышка ашты. Шушындый легендар бию ансамбле, Фәйзи Гаскаров ансамбле минем концертымда чыгыш ясаулары минем өчен зур дәрәҗә. Һәм әлбәттә ул яклап минем канәгать. Менә хыял дидең дә, Ришат, гомумән синең шушындый җырчы булуың, ул синең хыялың идеме, максатың идеме? Әйе, беләк чактан ук күпме хәтерле, мин гел музыка белән бәйле кеше булдым инде. Бөтен мәктәп, авыл чаралары булсын, музыкаль инструментлар булсын, барсы да үзләштерергә тырыштым, кызыксындым, алар белән шөгыльләндем. Һәм бүгенге көнгә кадәр менә үземнең сайлап алган эшем, әнием хәтта ул өлкәдә эшләгәч белә инде, улым бу бик авыр эш, шуңа күрә икенчерәк юл сайла дип әйткән иде. Һәм ләкин мин тыңламыйча үзем шушы юлга барып кердем. Ömür boyu әлбәттә сәхнәдә басып тора алмыйм. Башка һөнәрләр белән дә үзләштерәм, тик ул студия белән, я җырчылар белән алай берсә эшләрмен дип уйлыйм инде. Тик продюсер үзәге андый проектның безнең менә концертта күрүче Алия Карачурина, без аның белән башлап җибәрдек. Бер нинди төзелеш килешмичә генә, яхшы мөнәсәбәтләр белән генә эшләнгән безнең беренче проект. Алиягә кагылгач, шундый сорап биреп китәсе килә. Бүген сценарийда да бик кызыклы итеп аны халыкка тәкъдим иттеләр. Ришат, синең янәшәңдә хәтта 3 кыз: Гөлназ Асаева, Алия Карачурина һәм берсе Бүген концертта Чулпан Юсупова булды. Юсупова. Ул инде әйтте, мин инде хәзер кияүгә чыгып өлгердем диеме. Үзеңнең күңелеңә кайсысы якынраксың? Гөлназмы, әллә инде Алиямы? Әлбәттә, алар миңа барсы да якын. Мәхәббәт хисләре кайсысын яратасың соң, Ришат? Бу сорауга әлбәттә мин җавап бирмим. Гөлназга кагылсак, Гөлназ үзе әйтте, миңа кагылыш бер интервьюда да, Инстаграмда да, концертта да бер кайчан бер сүз әйтмәсә охшты. Мин пресс-конференцияда булдым Казан шәһәрендә һәм шулай дип әйттем. Тамашачы кайсы кызны сөйли, шул кызны алып кайтып китәбез дидем. Һәм озактан өстәп куйдым, бу бары тик шаяры димин, Гөлназга бу әлбәттә ошамады һәм шуңардан соң аңа кагылышлы сораулар миңа буларга тиеш түгел һәм минем яктан да аңа буларга тиеш түгел. Гөлназга килгәндә ул минем өчен бик якын, чөнки без Сез беренче мәхәббәте ул, син аның. Әлбәттә, безнең хисләрнең никадәр янганын үзебез генә беләбез. Алиягә карата да теге яхшы мөнәсәбәтләр, яхшы уйлар дип әйтим инде. Шуңа күрә әлегә төпләп менә бу кыз дип әйтә алмыйм. Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш ул синең өчен, синең булачак тормыш иптәшең? Мин бу мәсьәләгә күп тапкыр килгән бар, әни белән дә сөйләшкән бар, әти белән сөйләшкән бар. Булай дип әйтәләр, улым, яраткан кеше булса, синең күз алдыңа шундый шилтәр килеп баса, синең бөтен килешмәгән җирендә яратырсың ди, килешкән җирен әлбәттә яратырсың. Шуңа күрә үзең яраткан кеше булсаң һәм яхшы кеше булсаң димәк калса. Булай сезнең сорауга килгәндә төплерәк фикер бирсәң, ул минем әнигә ошарга тиеш булгандыр дип уйлыйм мин. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сертип кенә тапшыруның тамашачылары, без сезнең белән бүген бергәләп сихри моң иленә сәяхәт кылдык. Чөнки Ришат Тухватуллинның һәрбер җыры үзе бер тарих, үзе бер сихри илгә сәяхәт дип әйтү һич тә артык булмас. Концерт тамам, димәк сертип кенә тапшыруда бүгенгә үзенең эшен тамамлый. Дусларым, сезнең һәммәгезнең күңелләренә бу язларыбыз матур, якты хисләр,
сафлык, аклык һәм мәхәббәт алып килсен дигән изге теләкләрдә мин Роза Хайруллина сезнең белән әлегә сау булашам. Киләсе матур репортажларымда, тапшыруларымда сезне түземсезлек белән көтеп калам. Пока-пока.